Хау Альвира? Хаумағыт Урал Меңлебай улы. Бәй, неңе олай бик ҡоро? Нишләп ҡоро булһын? Хөрмәт, тәртип менән. Миңә шелтә яһанылар. Телевизорда сығыш яһағанда рәсми телдә һөйләшергә кәрәк дип. Ату ауылдағы кебек агай, апай, һин дип ултыраһың тинеләр. Бына һиңә. Башҡорттар борондан әңгәмәсеһенә һеҙ тип өндәшмәгән, хатта таныш булмаған кешеһенә лә. Был ситтән килгән ғәдәт. Үҙҙәренән кесерәктәргә, ҡустым, энем, ҡыҙ туғандарына, һылыу, һеңлем, өлкәндәренә агай, апай тигәндәр. Атаһынан һәм әсәһенән өлкән туғандарға инәй, апа, олатай, өләсәй, ҡартатай, нәнәй тигәндәр. Юҡҡа баш ватмайыҡ. Рәхәтләнеп үҙебеҙҙең телдә иркенләп һөйләшәйек, Альвира һылыу. Шулаймы ни? Юҡ, бар һүҙгә иғтибар итеп торма. Башҡорттар ғүмүмән ғорур халыҡ, ғәҙел халыҡ. Башты юғары тот. Хөрмәтле милләттәштәр, һаумыһығыҙ, эфирҙа башҡорттар. Достар, беҙҙең флешмобта ла ҡатнашығыҙ. Видеоларығыҙҙы социаль селтәргә Башкир лайф, Башкиром быть модно, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар һалығыҙ. Һаумыһығыҙ, мин Лаврентьев Вадим Александрович, Баймаҡ районы Темәс ауылында тыуғанмын. Әсәйем яғынан сығышым Бөрйәндеке, Бөрйән районы Тимер ауылы. Бында йәшәгән халыҡты биреләр тип йөрөтәләр. Улар ҡып саҡырыу вәкилдәренә ҡарай. Биреләр тигәстә, бында бер ниндәй ҙә насарлыҡ юҡ. Бире ул ҡыйыу, ут йөрәкле, дәртле кешеләр тигәнде аңлата. Улар бөтәһе лә бергә йыйылышып, бер-береһенә ярҙам итеп, йәшәйҙәр һәм эшкә тотонһалар, шундай ырамлы бара эштәре лә. Шуға ла мин ошо ырыуға, ошо араға ҡарауы менән ныҡ ғорурланамын һәм бик шатмын. Һәм мин дә үҙемде башҡорт тип иҫәпләйем. Альвира һылыу, күп тапҡырҙар ҡабатлағаным бар. Башҡорттар борондан бер-береһен тиң күргән. Бай хужа алдында баш эйеү, теҙләнеү, ҡурҡыу булмаған. Осрашҡанда мотлаҡ ике ҡуллап күрешкәндәр. Әйе, Урал ағай, уныһын беләм. Иң ҡайнар сәләмдәребеҙҙе бөгөн беҙ иһә бар донъяға таралған милләттәштәребеҙгә юллайбыҙ. Сәләм, башҡорттар. Сәләм. Урал ағай, тарих йылының ҙур һәм әһәмиәтле ваҡиғаларының береһе һис шикһеҙ башҡорт ырыуҙарының йыйындары. Эйе, килешәм. Ысынлап та ҙур әүҙемлек менән ҡор йыялар, ырыу гербын булдыралар. Үҙ гимндарында ижад итәләр. Шулай да, Урал ағай, республикабыҙҙа йыйындарҙы беренселәрҙән булып, беләһегеҙме ниндәй ырыу башлап ебәргән? Бәлки табындарҙыр. Минекеләр бик дәррәү һәм ойошҡан халыҡ. Дөрөҫ әйтмәнегеҙ, түңгә үрҙәр башлаған. Улар күптән түгел оло ҡырға йыйылды. Направить кандада укытусы итеп. Ошо килгәндә йәш килер. Салават районы яҡтарында шунан донъя беләккә килерәк. Нәмәләр нефть
қонақтар. Ортақ байрам құтлы болған, қош келдіңдер қонақтар. Хигенсе буатта Түрки язмалары арасынан ең тәугілерінің бірі Архон язмалары айтынды. Шол Архон язмалары 4 үліштен тұра, соның бірінші үлішінде Түнгәуірдің исеме тілге алына. Нендей зор буаттарға худылған тарих. Мен Түнгәуір, мен Ишберде ауылынан Баймақ районының бүте Ишберде Түнгәуір, һәм менің улым Түнгәуір, иендерім Түнгәуір. Көп кенә башкорт ырыуларының игедәктәре бар, яки тугандары бар. Катай булһынмы, Табын булһынмы, улар Казак, Кыргыз, Түркмен, башка ырыуларда бар Түнгәүрдәр бер кайда ла юк. Уларның үзенең ошо исеме менән башкорт халкында гына билдәле, менә шундый үзенчәлеге бар һәм дә борынлыгы. Сарага, Елайыр, Баймак, Абиялил, Бөрьян, Белорет, Хайбулла райондарында яшәгән Түнгәүрдәр йыелды. Татарстандан, Хамар өлкәһеннән килүчеләр дә булды. Йыйын Кашкар авылынан егет халган Кашкар Мамытовка стелла асудан башланды. Ул ике авылды берләштергән изге урын булып калырга тиеш. Байрам менән хөрмәтле Түнгәүрләр. Татарстандан келген бірдіңіне, Түнгәуір тоже. Түнгәүрдәр ялан тултырып ак тирмәләр корды. Әундә халык хазинаһы, кәсеп, юла күренешләре һәм экспонаттар һәм әлбиттә шәҗәрәләр төп урында алды. 65-нче елда Ләлә ошо атаганың юлын эзләп, тугандарын, якындарын эзләп, безнең Әбелкәрим авылына килә һәм үзенең иптәше менән Сәйит Кылайидне менән, минең атай мәрхүмдар менән бергә үзенең тугандарын юллап китте. Безнең Вәлит авылы бик борынгы авыл. Ул 1773 елда Салават ихтилалыннан Мул Кават авылыннан айырылып сыккан Иргали Куатовтың тугандарына килеп сыккан. Һәм шулай ук безнең авылда олы шәхес Гатаула Ишан. Ул Зәйнулла Ишандың юлдашы, соратнигы, фикердәше. Башкорт эстрада йырсыһы, Башкортстандан ат каданган артисты Фәрит Хайбулла улы Бикбулатов истәлегенә мемориаль такта таш асыла. Көндәрендә ошо йортка кайтып, үзенең көйләрен көйләп, үрәтеп төшереп, мәксүтенә кайтып әйләнеп, Елайыр һу буйларын буйлап, үзенә илһам алып яшәгән ул. Ул термәне чыгара. Мутаттыгы дигән ошо таркан нәфесләрне хайлайм, атам. Үзебә дә сайгы ашкаганга һәйбәт. Был гомерләр ике килмәй тормыш кадерен беләйек. Был гомерләр ике килмәй тормыш кадерен беләйек. Йыйындың пленар өлешендә Түнгәүрдәр яшәгән һәр район һәм калалардан барлыгы 87 делегат катнашты. Төпле тарихи фактларга нигезләнгән докладлар яңгырануында. Вәкилләр үз төбәкләрендәге Түнгәүрдәрнең уңышлары, проблемалар турында һөйләне. Ултырышта йыйындың резолюциясы кабул ителде, Түнгәүр ырыуының яңа советы һайланды, съезд делегаттары корбашы итеп Хөрмәтулла Үтәшевте һайланы. Түнгәүрдің тарихын, бүгінгіген һәм киләсәген үйрәнгән дүйім китап батыр өстендәлә, ягъни гыйльми хезмәт эшләрен йәелдереп, яңынан батырып сыгарганда ла хуш булыр иде. Һөнәре буенча математик, күңеле кушуы буенча тарихсы. Математик тарихсы бер генә өлкәне һайлап булманы микән? Кешенең шулай кызыксынудлары күп булуы насармыни. Бөтен нәмә юкка сыга, тик китап кына кала дип исәпләй ул. Каршы алайык.
Бына күпме китаптар язганһыгыз. Шуларның береһе Юнус Ахун турында. Кем булган һуң ул Юнус Ахун? Без Юнус Ахунды бик укымышлы кеше булган дип кенә белә торганбыз. Мына Мәрҗани булай дип әйткән. Юнус Ахунда ул Волга буйының иң тәүге галиме дип атай. Шунда Казан дәүләте емерелгәндән һуң беренчеләрдән булып, ул Урта Азияга сәяхәт иткән һәм гыйлем алган кеше. Һәм үз ватанына кайтышлай бер кадак ханы тарафынан кабул ителеп, уның Мөхөлбикә Солтан дигән кызын алып кайткан. Унан күп мирас калган, гыйльми мирас. Юнус Ахундың гыйльми мирасы ниндәй? Уның гыйльми мирасы байтак, күпселеге уның фарсы телендә. Мәсәлән, мына мусулман юриспруденция буенча эшләре бар. Гарәп теленең морфологиясы турындагы китабы һәм фарсы телендә математиканың трактаты билдәле. Хатта балалар өчен язылган шигъри әсәрләр билдәле. Соңгы вакытта уның иҗады менән ситил галимдәрләр кына башлана. Булар минең китаптар сыккандан соң булды. Әхтәр Магазович, бына математиканың трактат нимәне аңлата һуң ул? Уның исеме Шәрхи Фарайз әс-Сирванди дип атала. Кыскасы ул Шәрхи Юнус яки Юнус язган комментарийлар дигән аңлата. Фарайз ул мирас малын бүлү турындагы теория. Ана шул теория математиканың берлеше булган. Кемгә күпме мирас тиеү Коръәндә ачык күрсәтелгән. Шуңа күрә Юнус Ахун язган математика китабы, онда кәсердәргә зур игътибар бирелә. Шуны гажап, 17нче буатта яшәгән Юнус Ахун бик иркен эш иткән бу кәсердәр менән. Улай гына түгел, алгебраик аңлатмалар менән ул эш итә белгән. Бу бик гажап күренеш дип уйлыйм. Димәк, 17нче буаттагы математик трактат Юнус Ахундың бүгенге көндә әһәмиятен югалтмаган. Әлбәттә югалтмаган. Хатта ул бик актуаль хәзерге вакытта. Хәзерге вакытта математика ул таянырга тиеш тормышка. Бу кәсердәрне кәсергә кушу ул тормыштан алынган, чөнки кәсерде кәсергә кушу өчен тик бер ел менән яратырга була. Бәлеште тура тигезләргә бүләргә, яки алманы тигезләргә бүләргә, шул юл менән гына кушырга була. Бу китапта хатта Юнус Ахун игътибар бирә квадрат тигезләмәләр системаларына. Һәм Тләһәнин дәһандан квадрат тамыртау юлын күрһәтә. Һәм тикшерү усулында күрһәтеп бирә ул. Искиткес хәл бул. Тагы да шуны әйтермен, китаптың адагында ул 100дән ашу мәсьәлә килтерә. Ул мәсьәләләр сауда һәм фарайз мәсьәләләренә арналган. Уларда ул төрле юл менән сисеп тә күрһәтә. Вот Юнус Ахундың эше турында булай дип әйтә, Беркутов дигән математик. Юнус Ахундың мәсьәләләре бик оригиналь сисеп алымдарын талап итә, чөнки улар бик сетерекле дип. Хатта ул Юнус Ахунды 17нче буат математик дип тә атай. Ана шул кеше инде 17нче буат адагында бердән Туңгаур yerine килеп утырган. Буны күз алдына килтерүле авыр. Юнус Ахундың улы Мәхсүд турында да бик күп документаль хезмәтләрегез бар. Бына кем һуң ул Мәхсүд Юнус? Ул бөтә документларда яза. Мин Юнус Ахун улы Мәхсүд дип куя. Үзенең кайдан чыгышында күрһәтмәй. Ул рус документларда теркәлгән. Ул Нугай юлы башкорты, Туңгаур улысы башкорты, Өфө яды башкорты, хатта кушаматлы килтерелә. Амримзи кушаматлы башкорт дигән күрһәтелә. Ул сауда белән шөгыльләнә һәм ул дипломатия белән дә шөгыльләнергә туры килә. 2 тапкыр ул Бухарага бара. 2 тапкыр Санкт-Петербургка бара. 2 тапкыр Абулхайыр хандың итәкле илчелеген. Ошо сәяхәттәре вакытында ул 4 доношение яда. Улар шундай бай мәгълүматлы дала халыктарының тормышы, көн күрешүләре мөнәсәбәте, Урта Азия хәлләре турында ул бай мәгълүмат бирә. Ул мәгълүматлар буга дип билдәһәз була. Мәсәлән, 25нче елда була дип ята. Каракалпак менән башкорт турында бер гадак та юк ди. Худ Арал диңгезеннән Яйык елга турында бара. Икенче хәбәре булай. Әгәр караван юлы Хакмардан килһә, ул шуннан булыр ди. Бай елга инде ул. Жим, Тимер, Мугал яр, Алчын аша диңгез карагына сыгып була ди. Арал диңгезе карагына сыгып була. Онан улай дип әйтә. Булар барыһы исми дарьялардыр ди. Елга исемдәрләр ди. Üçüncü xəbəri bulay. Hırdarya menән буйлап диңгез буена көсөнгән Каракалпак мен кадактар турында булай дип әйтә. Уларның арасында үзара азгыш, хатта хугышта була ди. Бундай хәбәрдар һәр вакыт ул үзенең хаттары аша yetkirib тора коллегиягә. Шунда да ул 5 доношение императорлар исеменә. Уларның беренең адагында бундай хәбәр була. Минең олатаем Идукай улы Мурадым мырда башкорт улусларында булгас,
Менелі ошо илеке мен олыстың башқұрты тип бұларға тулы указ берегетті фарайыл. Оға бүләк формасында берелер ошо Башқұртстандың башқұрттарынан һәм башқа халықтардың яхақ еус етіп таған лейдер. Бұл ике шәхес турасында улардың язмышы менен хәзерге Әбиел районының Кырдас авыры менен апарып бәйләйһегез. Бұл ысынап та шулаймы? Тәүдә безнең Кырдас жеренә килеп утыра Юнус ахун. Унан һоң уның улы килә Максут. Максут өйләнә безнең Ишкол старшинаһының кызына дип әйтәр карттар. 7-8 ревизия материалларынан күренүенсә, Кырдас авылы барлыкка килә ул вакытта. Уның ул тулыһынса ошо тукымдан, торган кешеләрдән тора. Буның бер ниндәй бәхәсе юк. Дөп-дөрес факт бул. Тагыла шуга игътибар итәргә кирәк. Юнус ахундың 5-нче буын тукымы булган дин ислам карт. Ул шәҗәрәһендә була дип алган. Был олы атай Зөя Түләктән килә кирәк дип алган. Әлеге мына Юнустың Максуттың үтенечен искә төшергәндә, уның ата-бабалары Илекәй мең олысынан. Шуга күрә без теләйбезме, теләмәйбезме, күз алдына безнең килеп баса Илекәй мең олысының төньяк өлеше Асылыкүл һәм Нарыста уйдары. Шуга күрә уларның ата-бабалары я ошо Илекәй мең башкорты булган вотчинниге. Я булган борынгы дала принцессаһы ягынан без Нугайдарга барып ташырган бик мөмкин. Мин күбрәк уйлыйм, уның ата-бабаһы Илекәй мең башкортына барып ташкандыр дип. Илекәй мең башкорты килеп бездән Туңгавыр кызын ала. Туңгавырдың общинаһына ина, шулай булгач без Туңгавыр уның балалары. Әхтәр агай, абна һез хәзер үзегез нинди юнәлештә эшләйсез? Мин математик буларак математика юнәлешендә эшләйм. Минең тармак ул классик тармагы математиканың. Ул функциялар теориясы дип атала. Унда борындан числимәгән мәсьәләләр байтак. Шуларның бер нисәһен хатта мин үзем дә систем. Бик авыр мәсьәлә ине ул. Америка математика поя куйган мәсьәлә ул числиле тоткан сыйларда. Унан һуң да бу минең җитәкчем Алексей Федорович Леонтьев. Ул үлеп китте кандидатсыйлда математика барлыкка килде Өфөлә. Уның мәктәбе эшләй математика мәктәбе. Шунан һуң калган бер китап. Ул сыгарып өлгермәгән, ул архивта яткан. Уның 100 еллыгына ул архивта мин таптым китабын. Һәм уны үзем батып сыгардым. Шунда изге эшләшәм дип уйлыйм. Менә китаптарда күрә тәгъдә минем математикадан бага караганда күп эшләр. Безнең мәктәпләшләр, бездә беләләр, дөнья гамәлендә. Әсфәндияров агай, Әнвәр агай булай дип әйтте. Тарихты математик язарга тиештене. Шуннан һуң мин язарга булдым инде үзем. Әхтәр Магазулы бына безнең студияга килеп, матур итеп, фәһемле, кызыклы әңгәмә курганыгыз өчен һезгә бик зур рәхмәт. Һәм һезгә әлбиттә киләсәктә тик уңышлар гына теләйбез. Рәхмәт. Әхтәр агай, әйдәгез безнең флешмобта катнашып китегез. Мин Туңгавыр башкорты булам. Дөресрәге Урман Туңгавыры башкорты. Минең авылым Кырдас, ул Әбиел районында. Ә хәзер селфи эшләйек. Барыбыз да елмаябыз. Альбира, әһин беләңме? Мәңгелек кутып болдар өстенә башкорттар, калалар тидей. Нефит сыгара. Уралагай, кутып нимә ул? Хай башкорт. Кутып ул төньяк болдары, хатта алыс төньяк дияк та була. Ул кайда инде? Себер тарафтарында хәзер башкорттар, калалар тидей. Киләһе сюжетыбыз шул хакта. Мына бу минем җәмәгатем Назаргалиев Мөхтәр Бактагани улы. Ул минем балаларымның атасы. Без аның белән 37 ел тормыш көттек. Бөтен гомерен бирде нефт табу өчен. Шундай нефттә эшләде тәүдә. Шуннан соң инде 1970 елда кеттек без Курортка. 80 елны уже Ленторнефтьгә назначили начальником МГБ. Мына ошо Лентор калаһында монда әле бит торган ердә монда болото иде, хазлык. Мына бүгенге көндә бер мотор Сибирдә шундый развивающий калага әйләнде. Шундый кеше ул. Буш җир хәзер башы катты бит инде кайда контор дидергә, кайда нәрсә? Барса да бит инде аның башында. Бөтенесе җиде рыбацкий домиклар гына деревянный
Шунан Мырлавка бір машина, бір не магазин бар енді, Мырлавка дейлері, ол қантларының магазинлары. Анда не магазин жоқ, не бір нәрсе жоқ. Шол нөл енді, нөл. Шол постой орыннан башлады ол командовать етірге енді. В нашем музее представлена мемориальная выставка Мухтара Бахтиганиевича Назаргалеева «В памяти и делах». На этой выставке представлены личные вещи Мухтара Бахтиганиевича, его награды, а также фотографии из его личного альбома. Есть у нас в Ленторе Назаргалийская улица, место рождения Назаргалийская. В 1999 году он посмертно занесен в книгу Сургутского района. В общем, его жена посадила на территории вот березку на вечную память, на светлую. Пример көрсетті ол. Өзір ішсе ялқау күші түгіледі, ол бик тырыш ішке бүтін яны тәді білен беріліп ішілетінді. Шоңа көрі аны халық аңнап алып келе башладылар. Мен аңмен бірге эшләп қалдым. Мөхтар Бахтиганиевичтен бірге эшләнем. Ол даже мына оперативкаларынан башкорт телендә барган ишендә. Ол бит нефть месторождениен гана күтәрмәне, ул калала больницалар төзүне, мәктәпләрдә төзүне, бала йортларын төзүтте. Кеше торганда уйлай торгайны. Әлбиттә бит башкортларды уйдана тупла торгайны. Вот этот альбом, который сейчас мы все рассматриваем, его создал, в принципе, мой отец. Он следил за всем, то есть он писал, родословно он начинал писать, он вел в тетради записи, он разобрался, кто родители его, кто бабушки, дедушки. То есть каждый год, приезжая сюда, он обязательно навещал родных. То есть он начал со строительства дома, создания семьи, с учебы, а потом, в конце концов, завершил свою жизнь, построив город. Он говорил «мин башкорт». Он всегда так говорил. То есть он говорил, и это чувство он тоже и распространял к ням тоже, чтобы мы это тоже прониклись этим. И мы до сих пор живем с этим чувством. Потому что национальные традиции, они являются основополагающими, я считаю, для развития. Он очень был горд тем, что он является сыном башкирского народа. Ул кайда мен анда инде. Мен бер нәрсәсе дә куркыныч күренмәде инде. Ул аның белән югалмыйсың барыбер. Халкыбыз тарихын өйрәнү генә түгел, заманыбыз ел язмаһын лайыклы, данлы биттәр белән байыту да мөкатдәс бурыстарыбызның бере. Шуны онытмайык. Әйе, киләсәк һинән, миннән башлана. Дуслар, безнең флешмобта әүдемрәк катнашыгыз. Шулай ук безнең багучысы Агыйдел башкорт художество кәсепләре предприятиеһына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Карагыз әле, нинди матур күлдәкләр тегәләр. Ысынлап та афарин, бик матур, бик шәп күлдәктәр тегәләр. Хушыгыз. Осрашканга тиклем, һау булыгыз.